Хәйрле сәгатьтә Сәлам телеканалында Ишембай яңлыктары студияла Милә Мәзитова. Бүгенге сыгарылыштың төп темалары хакында кыскасы. Башкортстан Республикаһы буенча Эчке эшләр министрлыгының юл хәрәкәте хәвефһезлеге дәүләт инспекция идаралыгы җитәкчесе полиция полковнигы Динар Гыйлметдинов эшлекле сәфәре менән Ишембайда булды. Авыл хуҗалыгы предприятиеларында язгы сәсүгә әзерлек бара. Кала мәдәният йортында кескәй принцтар һәм принцессалар балы үз тамашасыларын йыйды. Атна башында хөкүмәттә үткәрелгән оператив кәңәшмәлә Башкортстан башлыгы Ради Хабиров республика биләмәһендә вирус таралмаһын өчен күреләсәк саралар тураһында боерыкка кул куйды. Боерыкка ярашлы 20 апрельгә тиклем республикала 1000дән ашу кеше катнашкан мәдәни, спорт эшлекле саралар үткәрелмәячәк. Балалар гадәти режимда укый. Хәлгә карап, язгы каникул вакыты озайтылуы ихтимал. Республика башлыгы җәмгыятьтә тынычлыкты һаклау мөһим дип белдерде. Табиптар белдерүенчә, насар вирусты йоктырмау һәм республикала таратмау өчен кешеләргә үз һаулыгына җаваплы карарга, шәхси гигиена талаптарын түбәл үтәргә кирәк. Шулай ук быел сит илдәргә ялга бармай торырга кәңәш ителә. Хотелось бы на сегодняшний день наших пациентов Ишембайского района успокоить. На сегодняшний день в городе Ишембай и Ишембайском районе не зарегистрировано ни одного случая новой коронавирусной инфекции. Профилактика от коронавирусной инфекции не отличается от таковой при банальной эпидемии гриппа. То есть в первую очередь необходимо избегать мест массового скопления людей. А во-вторых, почаще мыть руки, потому что инфекция передается воздушно-капельным путем, и когда мы с помощью рук дотрагиваемся лица, носа, инфекция может присоединиться. Также желательно промывать полость носа. То есть, когда мы механически промываем полость носа, частички вируса и другие бактерии удаляются, тем самым снижается вероятность заболевания. Башкортстан Республикаһы буенча Эчке эшләр министрлыгының юл хәрәкәте хәвефһезлеге дәүләт инспекция идаралыгы җитәкчесе полиция полковнигы Динар Гыйлметдинов Ишембайда булды. Эшлекле сәфәренең төп максаты автомобиль юлларында тәртип булдыру, автоһәлакәтләрнең ханын кәметү. Очрашу барышында ул кала һәм район халкын төрле һораудар буенча кабул итте. Граждандар уга юлларның бүгенге торышы буенча һәм шәхси һораудар менән мөрәҗәгать итте. Сегодня много пожеланий. Именно и участники дорожного движения мне пишут, и в социальных сетях, и просто заявление приходит, что вот у нас ям очень много в Ишембайском районе, что дороги плохие, да, вот ямочный ремонт запланирован, по крайней мере мы со своей стороны сотрудники госавтоинспекции Ишембайского района, и мы предписание выдаем, если не выполняют наши предписания, составляем протоколы, и на юридические лица составлен протокол на администрацию. Задачи стратегические, которые поставлены, я думаю, мы будем выполнять совместно с Министерством внутренних дел, совместно с муниципалитетами наших районов республики. Но я вижу, что к 1 октября мы планируем, что город у нас очень поменяется, Ишембайский район и город Ишембай. Шулай ук ошо көндө 12-нче лицейда укучылар менән очрашып, юл хәрәкәте кагыйдәләре үтәүнең мөһимлеген, үзенең эшмәкәрен яктырткан хәл вакыйгалар турында ла һөйләне. Тиевдән баҫыуҙарҙа яҙғы сәсеү эштәре башланасаҡ. Ауыл хужалығы предприятиеларында техниканың әҙерлеге тикшерелә, орлоҡтар әҙерләнә. Республикала быйыл яҙғы сәсеү эштәренә 13 миллиард һумдан ашыу аҡса бүленәсәк. Сәсеү майҙаны 3 миллион гектар ерҙе тәшкил итә. Уларҙың 2 миллион гектары яҙ сәселгән баҫыуҙар өлөшөнә тура килә. Ошо көндәрҙә беҙҙең ижади төркөм Лейтер крәҫтиән фермер хужалығында булып, яҙғы сәсеүгә әҙерлек эштәре менән танышып ҡайтты. Хужалыҡта яҙғы сәсеүгә әҙерлек тулы ҡеүәтендә, графикка ярашлы бара. Техниканы, ауыл хужалығы машиналарын йүнәтеү, техник күҙәтеү ойошҡан рәүештә үткәрелгән. Әлеге ваҡытта уларҙа һуңғы тикшереү эштәре башҡарыла. Наше хозяйство вот сейчас уже к весенним полевым работам готово на все 100%, хоть выезжай сегодня. Значит, техника полностью вся отремонтирована. Мы ремонтировали в течение всего года, всю зиму. У нас механизаторы не уходили ни в отпуск, никуда, поэтому работают круглогодично. Потому что ребят отпускать нельзя. Если они, как говорится, зиму будут дома сидеть, а летом работать, значит, потеряешь этих механизаторов. Поэтому мы стараемся сохранить рабочие места круглый год. Беҙҙең ижади төркөм механизаторҙарҙы үҙҙәренең техникаһы янында осратты. Всего механизатором работаю я 40 лет. В данном хозяйстве 12. Мне работа эта нравится.
Готовимся к посевной. Настроение? Настроение хорошее. Үткән ел хужалык Хорш сәсеу комплексын һатып алган. Бұл техника батуда үдеген әле 6 төрле операцияны башкара ала. Заманса яңа техника, комбайндар, тагылма корылмалар үден эштә күрһәтеп тә өлгергән. Хужалыктың ырдын табагы клетләрендә сәсеугә етерлек орлык тупланган. Уларның шытымы яхшы. Бында элиталы һәм супер элиталы орлык та әзерләнгән. Нисә сәң шуны урырһың тидәр. Буның шулай икәнлеген Победа хужалыгы эшчеләре лә һәйбәт аңлай. Шугала язгы сәсеу эшләрен югары кимәлдә аткарып сыгырга дигән максат куя. Буның өчен хужалыкта бөтә мөмкинчелекләр дә бар. Хәнә Максутова, Илназ Беккужин, Ишембай хәбәрдәре. Башкортостанда еңі парады акциясы башланды. Ишембай да был изге сарага кушылып, Бөйек Ватан һугышы яугері Маһинур Гыйбадуллина йорты эргәһенән башлангыс алды. Кадеттар 100 яшькә якынлаган Маһинур Рәхмәтулла кызын сәламләп, барабандар кагып марш менән үтте. Илген тыныч булһын. Ошолай дөньялар матур булһын. Яшьләр ошо матур дөньяның кадерен белеп, белемегезне тәрәнәйтегез, эшләгез, курыкмагыз. Тынычлык өчен көрәш һәр вакыт булһын. Бөтә дөньяла тынычлык булһын. Кабат һугыш дигән нәмә булмаһын дөньяла. Был көндө тантаналы парад Бөйек Ватан һугышы ветераны Нина Моисеева яшәгән йорт алдынан да үтте. Яу елын 3-нче Украина фронтында үткән инәйдә, еңеүдән 75 еллыгын каршылаганда уны хөрмәтләп йорты алдында парад үтүенә ихлас һөенде. Ишембай районыннан фронтка 300 катын-кыз китә. Күптәре медсестра, элемтәсе, зенитчы булып яу юлдарын үтә. Әлеге көндә уларның өсәүһе генә исән. Матур юлага үрелгән кескәй принцтар һәм принцессалар балы бөтә республиканы ялмап алды. Үткән атнала Ишембайда ла был хәйрия сараһы үтте. Байрамда кала һәм райондан 100-гә якын һаулык мөмкинлекләре сикле балалар һәм уларның ата-әсәләре катнашты. Байрам сараһы һәм һаулык мөмкинлеге сикле бала тәрбияләүче Ганиевтар гаиләһе хакында киләһе сюжетта карагыз. Яшь принцларга һәм принцессаларга бал мәдәният йортының байрамса итеп биделгән файыһында башланды. Һәр килгән бәләкәй кунакты исемләп һәм алкышлап каршы алдылар бында. Уларга бай һәм күңелле йөкмәткәле программа әзерләнгәйне. Аниматорлар, артистлар, төрле әкият персонажлары күңелле тамаша корды. Яш волонтердар бер кунакты ла игътибардан ситтә калдырманы. Балалар тәүдә һагайып калһала, тора-бара язылып, кулга-кул тотынышып, парлы биюгә төште. Сара барышында кунактар тәмлекәстәр менән сәйесте, эстрада йондызлары Аргымак төркеменең дәртле йыртларына бәйне. Сара тәүге тапкыр үткәрелүгә карамастан һәркем байрамдан канагат калды. Власти Республики Башкортостан обратили особое внимание на проблему детей, именно особенных детей. Ради Фаритович, как вступил в 2018 году, первым делом он как раз-таки созвал совещание, рабочее совещание, именно с присутствием не органов власти, и органов власти, и особенных мамочек, и всех тех общественных организаций, которые работают именно с такими детьми. Мы бал проводим первый раз, это для нас первый опыт. Я думаю, что на следующий год будем еще более расширяться и сделаем более масштабный. У нас в планах с Женсоветом, когда мы проводили рабочее совещание, там мы определили, что на 1 июня мы сделаем наподобие такого бала для наших детей, не только особенных, но и детей в общем в районе. Соңгы елдарда районда һаулык мөмкинлекләре сикле балалар тәрбияләүче ата-әсәләрнең үзара берләшүе, тәҗрибә уртаклашып, киңәшләшеп, җәмгыятьтә әүдемләшүе куанычлы күренеш. Байрамда оештыручыларның бере үзе лә ошондай бала тәрбияләүче Татьяна Надеева бер ата-әсә лә үз-үзенә бикләнергә тиеш түгел ди. В принципе, чаще всего это скрывается, чаще всего до сих пор это скрывается, но все больше и больше мы учимся жить с этим и учимся радоваться жизни, и все больше и больше людей к этому приходят, слава Богу. Вот. Наши мамочки стали более открыты этому миру, а когда ты открываешься миру, и мир открывается тебе.
Поэтому мы понимаем, что это жизнь. Вот оно сейчас, вот мы боремся, а потом все исправится. Нет, это наша жизнь, мы просто учимся с ней жить. Ганиевтардың йорты балалардың күңелле тавыштары менән яңгырап тора. 4 бала тәрбияләүсе Лилия һәм Илнур Ганиевтардың тәүге балалары Даун синдромы менән дөньяга килгән. Әмма улын калдырып китергә яшь ата-әсәнең уенда ла булмай. Безнең улыбыз иң һавы һәм сәламәте дип белдерә улар. Тәүге улдары Камил унан һуң сәламәт туган һеңлеләре менән бергә атларга, һөйләшергә, уйнарга өйрәнә. 3 яшькә хәтлем аңлай белмәгәс, нимә теләгәнен, нимә ниткәнен аңлата ла белмәне бит инде. Шунан сәйме, һаумы теләй. Иң беренче аңламайынса илап утыра торгайным. Шунан бер атлы бала таптык. 1 елдан һуң кызап кайттык бит инде. Ул кыз Юлия йөри башлагас, аның менән бүкәйләй башланы. Бергә уйныйлар, бергә утыралар бит инде. Аңа карап ул да утыра, аңа карап ул да уйнай. Шунан бергә атлай башланалар. Шунан баланың телен нирәк аңлай бит инде. Шунан Юлия без немәкәй теләгәнен әйтә бит инде. Бүген Камил гаиләләге иң күңелле, ярдәмсыл, изге күңелле алсак бала. 2 яшьлек кустыгы Шамил менән уйнарга, әсәһенә ярдәм итәргә, һеңлеләренә терәк булырга, өй эшләре менән булышырга ла өлгерә. Яраткан шөгыле һүрәт төшерү. Кыенлык менән булһа ла, дәрестә бирелгән һәр теманы ул тырышып үзләштерә. Өйгә бирелгән эште зур яуаплылык менән башкара. 1, второй домик 0 равно сколько? 10 плюс 10. Гомумән, һәр бала ата-әсәгә бүләк итеп кенә түгел, һынау өсендә ебәрелә дигән фикердә улар. Әгәр дә язмыш кушуы буенча шундай бала туды икән, һис тә югалып калмаһындар ди гаилә башлыгы. Башка гаиләләрдә андай балалар тутылмасын инде ул. Туган сүрәттә дә ата-әсәләре ташлап калдырмасыннар. Чөнки дигәндә, үзеңнең балаң, син үзең дөньяда гаиләң белән яшәйсең, ә синең балаң кайдадыр детдомда, балалар йорты ситтә атасы, әсәсе яшәй шунда. Бер-берегезгә терәк булып, поддерживать итеп, ярдәм итеп торабыз инде. Ганиевтар гаиләһе бар Ишембайҙарға ла өлгө булып тора. Улар бер саранан да ситтә калмай. Былтыр районда үткәрелгән яшь гаилә конкурсында катнашып, 1-нче урынга лайык булдылар. Һәр гаилә ошолай тормышты яратып, үзенең проблемаларына бикләнмәй, оялып, куркып калмай, тулы тормыш менән яшәһен инде. Милә Мәзитова, Илназ Бекужин, Айнур Рәхмәтов, Ишембай хәбәрдәре. Ошы көндәрдә Башкорт гимназия-интернатында башкорт теле йылына арналган асык ишектәр көне узды. Шулай ук килгән кунактар түңәрәк өстәлдәрдә катнашты, ашхана ашын тәмләне, төрле осталык дәресләрен караны. Сарала ата-әсәләр өчен башкорт теленнән асык дәресләр үткәрелде. Икенче өлешендә иһә билдәле якташтарыбыз Башкортстан укытучысы журналының баш мөхәррире язучы Салават Кәримов һәм язучы шагыйрә тәрҗемәсе Гөлнур Якупова менән очрашу узды. Үзенең 60 яшьлек юбилеен билдәләгән Салават Гайса улының иҗат кисәһендә укучы балалар уның шигырьләрен һөйләне, иҗатына байкау яһаны. Әлләйлай, әллә йырлай дигән таштан ташка бәрелеп акканда зур шатлыгым булып ургылгандай туган яктарыма кайтканда, тормыш елга күп, ул да тик агуын белә, сиге юк. Якташтарым, ярһу елга күк, ярһу егән күк, күңелемдең һезгә биге юк. Ошының менән бүгенге сыгарылышыбыз тамам, киләһе очрашканга тиклем хушлашабыз. Һау сәламәт булыгыз.